اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бер вакытны, кардәшләрем, бер кардәш белән утырам. Инде ул күңелсез утыра, мин әйтәм, нәрсә күңелсезләнеп утырасың? Менә ди, хәзер миңа 50, инде 50 яшь ди. Көне-төне эшлим ди. Ләкин нәрсә балаларга, балаларга калдырам, белмим. Калдырырга балаларга бер нәрсәм юк. Фатир машина булсынмы? Калдыра алмыйм бер нәрсә ди. Андый кайгы күп кешеләрдә, ир кешеләрдә 50 яшькә җиткәч күренә башлый. Күп кешеләр кайгыралар шулай, ир кешеләр. Нәрсә балама калдырам, нәрсә оныгыма калдырам, нәрсә э, кызыма калдырам дип уйлыйлар. Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә шул фикергә җавап бирә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ниса сүрәсендә 9 аятьтә Вәльяхша аллазина лау тараку мин хальфихим зурриятан дыафа. Үзләре артыннан заиф нәсел калдыручылар курыксыннар. Заиф матди яктан түгел бит ул. Ул яктан да түгел, рухи яктан да. Мисал өчен китерәм, әгәр дә безнең артыбыздан малы күп булган балалар калды икән, бездән мал күп калды. Ләкин балалар намаз укымыйлар, Аллаһка ышанмыйлар, Аллаһ, Аллаһны танымыйлар. Кем безнең өчен дога кыла? Бу дөнья бит уза да китә. Ә кыямәт көн 50 мең ел гына була, аннары мәңгелек була. Кем безнең өчен дога кыла? Үзләре дә бәхетле булалар микән, юк микән? Иманы булмаса, камил бәхеткә бер кеше дә ирешә алмый, кардәшләрем. Менә шулай Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә бу дөньяны яралтты инде ул. Кеше шул вакытта гына зур дәрәҗәгә, бәхеткә ирешә, кайчан Аллаһының кануны, кануннары белән яши. Шул вакытта гына, башкача була алмый. Һәм дәвамында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хафу алейхим фальяттакуллаһа вәл якулу каулан сәдида." Алар Аллаһыдан курыксыннар һәм дөрес, гаделле, игелекле сүз әйтсеннәр. Шул ук сүрәдә, шул ук аятьтә. Балаларга нәрсә кала дип кайгырырга кирәкми. Ризык бирүче син түгел, мин дә түгел. Ризыкны бирүче Аллаһ Субхану ва Тааля. Бер вакытта бер хатын-кызда ире үлде. Һәр күршесе моннан көлеп әйтә, кара, сине ашатучы үлде бит, һәм нишлисең инде? Теге әйтә, ашаучы үлде ди. Ашатучы мәңге. Аллаһ Субхану ва Тааля мәңге. Һәм ризыкны сиңа, күпме сиңа язган, шул хәтле бирә. Ул ризыктан качып йөрсәң дә, Аллаһ Субхану ва Тааля барыбер сиңа ул ризыгны һавага хәтлек, бер сулыш һава хәтлек, шул хәтлек сиңа биреп бетерә. Бер ипинең бөртеге кадәр хәтлек ашап бетерәсең барыбер үзеңнекен бу дөньяда. Аны ашамыйча бу дөньядан китә алмыйсың. Икенче яктан, бер таныш шулай шулай кайгырып утыра. Нәрсә кайгырасың дигәч, беләсеңме, көне-төне эшлим ди, хәзер миндә өйләрем дә, малым да бар. Бер өем ди, миллионлаган доллар бәясе шундый. Ләкин балам наркоман ди. Мин менә вафат булам, бөтен җыйган малымны ди, бер-ике атнада наркотик, казинода бетерәләр ди. Ягъни гомер буе эшләгән бөтен малым алар өчен бер-ике атналык мал була ул инде ул. Уза да китә. Шуңа, кардәшләрем, Аллаһка ышаныйк, Аллаһка бирелик. Хакыйкый, әл-якын, әл-якин, тулы булган иман белән Аллаһка иман кирәк. Чөнки Аллаһка ничек гыйбадәт кылырга кирәк? Тә'будуллаһа кәәннәкә тараһ, фа ин ләм тәкун тараһ, фа ин фа иннәһу ярак. Аллаһка ул сине, син аны күргән шикелле гыйбадәт кыл ди. Ләкин ала, әгәр дә алай булдыра алмасаң, онытма, ул сине күрә. Менә шулай без яшәргә тиешбез, кардәшләрем. Бу тормыш 60, 70, 50 ел, ну, бер 100 ел булсын. Кыямәт көнне кубарып чыкканнан соң, көндезге бер сәгатьтән әзрәк яшәгән, яшәгән дип сизербез. Менә шулай, әз. Бер ишектән кердек, икенче ишектән чыктык. Ә җавап тотарга кирәк булачак. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи вакытында бер сугышка җибәрде гаскәрне. Бер кавым белән. Шул гаскәрнең башлыгы Зәйд ибн Харисны билгеләп куйды. Зәйд ибн Харис ул аны Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху бик каты яратадыр инде. Хәтта әйтәдер, әйтәләр, хибби Расулилла. Аллаһның илчесе, Аллаһның илчесе ярата, ярата дигән мәгънәдә, әлбәттә. Аннан соң Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи шундый сүзләр әйтте. Әгәр дә Зәйд үлсә, ди, аннан соң Җәгъфәр ибн Аби Талиб була. Җәгъфәр үлсә, ди, Абдулла ибн Руаха була. Шунда бер яһүди шуны ишетте, бер еврей. Һәм әйтә, Зәйд янына килде дә әйтә, безнең китапларыбызда язылган, ди, әгәр дә Аллаһның илчесе шулай әйтсә, менә шулай, син нитсәң, башкасы була дип, димәк, беренчесе точно үлә. Бар ди, гаиләңе белән саубалаш. Теге Зәйд әйтә, мин Аллаһ илчесе ди, хакны әйтә, әлбәттә, ләкин гаиләгә барып саубалашмыйм. Икенче тапкыр шул еврей килеп, инде Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям алдында әйтә шул сүзләрне. Аллаһның илчесе эндәшмичә кала. Һәм дөрес тә, кардәшләрем, шулай була. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сугыш вакытында, әле сугышка хәтлек ничек булды бу? Бу болар баралар бер кавым белән сугышырга. Ләкин барган ходта башка гаскәр белән очрашалар. Гераклий гаскәре белән. Болар 3000, Гераклий гаскәре 200 мең кеше. Зәйд тә, Җәгъфәр дә кире китмибез диләр һәм сугыша башлыйлар болар. Ләкин шундый нык нык сугышалар. Хәтта Гераклийның шул гаскәре башлыгы әйтә, Без боларны җиңә алмыйбыз. Шуңа күрә менә кем байракны, байрак это знамя, кем байракны тота, шунарга бөтен гаскәрне юнәлтәбез, ди. Ягъни кем байрак, флагны тота, шуңа каршы 200 мең кеше дигән сүз. Хәзер Аллаһ субхана тәгалә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва шул сугышны күрсәтә. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сөйли. Аллаһ миңа аларның үлгәннәрен күрсәтә. Зәйдне үтерделәр, ди. Все, байракны алды, үтерделәр. Хәзер байракны ала Джафар. Джафар күтәрде, ди. Уң кулын кистеләр, сул кул белән алды, ди. Сул кулны кистеләр, аягыннан тота башлады. Аны үтерделәр, ди. Джафарны үтерделәр. Абдулла ибн Раваха әле беразны уйлап фикерләде. Алыргамы, юкмы? Беразны. Соңында алды ул байракны. Ләкин Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә, Зәйд һәм Җәгъфәр белән Абдулланы 500 ел аерып тора. Дәрәҗәләп, ягъни Җәгъфәрнең һәм Зәйднең дәрәҗәсе 500 елга югарырак җәннәте булачак. Бераз гына уйлады, бераз гына фикерләде. Шуңа күрә кайберләр арабызда сразу намазга башкала басалар биш тапкырга. Ә кемдер уйлап йөри, ул әкренләп бара. Әлбәттә, Аллаһ ярдәме белән биш намазга басачак ул. Ләкин ничек ул анарга барды? Әкрен-әкрен, әз-әз. Кемдер яулык сразу киеп куя, ә кемдер уйлап йөри, киергәме, юкмы, әле пока баштан озын күлмәк кия, аннары яулык кия. Ягъни монда да без Аллаһка итагать итәбезме, юкмы икән? Моннан да әҗере тора, зуррак була микән, әзрәк була микән? Дәвамда, кардәшләрем, хәзер Абдулланы да бит үтерәләр. Абдулланы үтергәч, э, Халид ибн Валид, әйтә, һәм Аллаһының кылычы, Аллаһының кылычы берсе, Аллаһының кылычларыннан берсе байракны ала. Ләкин Халид ибн Валид аны сразу алмый. Ни өчен? Теге куркып түгел. Анарга әйтәләр, Халид ал ди байракны. Халид әйтә, мин ди әле генә ислам динен кабул иткән. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм үлер алдыннан ике ел алдан Халид ибн Валид ислам динен кабул итә. Анда бит бар башка сахабәләр егермешәр ел инде ислам динендә. Ул әйтә, бу минем дәрәҗәм түгел, мин анарга лаеклы түгел. Үзең ал ди. Теге әйтә, юк, бу синең урының ди, син аны ал ди. Чөнки Халид ибн Валид ул үзе гаскәр уй белән фикерләп фикерләп йөри ди. Беренче әсәре Ислам дин, дин әсәре аның йөрәгенә ничек керде? Ул хәзер карап тора. Ул бит бик нык дошман иде. Бик күп сәхабәләрне үтерде ул. Хәтта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу тешләрен дә сындырган иде. Хәзер карап тора ул мөселманнарга. Мөселманнар намаз укыйлар. Кара, ди Мухаммад, ди, хәзер үз кавемдә, гарәпләр арасында зур урын ала башлады. Моны хәзер үтерергә кирәк, ди. Һәм менә хәзер намаз укыганда, ди, кылычлары юк. Үтерә алабыз, ди. Шул вакытта, Худайби вакытында ул, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә Аллаһ индерә аят. Хауф намазы турында. Ничек сугыш вакытында намаз укырга кирәк? Бу өйлә намазы вакыты булды. Икенде намазына инде Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм 1400 кешене икегә бүлә. 700 намаз укый, 700-е саклап тора. Аннары алышыналар. Аннары тагын бер тапкыр алышыналар. Халид ибн Валид шуны күреп әйтә, болай булмый, моны, ди, кеше уйлап чыгара алмый. Инде бу ислам дин әсәре беренче, яисә ислам дингә беренче адымы инде булган иде Халид ибн Валидның. Һәм менә шул хәзер әйтә, мин ди әле генә бит менә ислам динен кабул иттем. Һәм хакыйкый рәвештә ул байракны ала һәм шундый әмер итә, Миңа, ди, тау арасында булган кысракны табыгыз. Тау арасында ике урын. Хәзер табалар, шул тау арасына керәләр. Тау арасына кергәч, теге бит 200 мең кеше сразу теге һөҗүм итә алмый. Ул бит күпме монда тора, шул хәтле монда да каршы киләләр бит. Сул якта булганнарын уң якка күчерә, Халид ибн Валид, уң якта булганын сул якка күчерә. Хәзер артта булганнар әйтә, сез, ди, китегез артка, ди, һәм йөзәр кеше килеп, тузан чыгарып кычкырып килегез, дип шундый әмер бирә. Хәзер дошманнар бит теге сугышалар, карыйлар, бу якта яңа кешеләр. Бу якта калыр, монда яңа кешеләр. Артта да кычкырып киләләр, димәк, боларга ярдәм килде дип уйлыйлар. Шул вакытта соңгы 100 кеше килеп кычкырып килгәч, Халид ибн Валид гаскәр арт, артка алып китә дә, алар китәләр. Ә Гераклий гаскәре бу капкын, бу ловушка дип уйлыйлар да, чөнки боларга ярдәм килде бит инде. Хәзер ни өчен алар артка киттеләр? Димәк, ниндидер үзенчә бер ловушка булырга тиеш. Артыннан бармыйлар. Һәм Халид ибн Валид бөтен гаскәре белән, әлбәттә, кире кайта. Уйлап карагыз, 3000 кеше, анда 200 мең кеше. Шундый кызык кыйсса булды. Шуңа күрә, кардәшләрем, әгәр дә без менә шулай сәхабәләрнең тормышларына карасак, алар бик идеяле, киң фикерле кеше иделәр. Киң фикерле. Бер вакытны мин бу көннәрдә барам, что-то машина турында уйлыйм, хәзер машина алышырга кирәк, болай тегеләй дип уйлыйм, бу, бу машина карыйм, теге машина карыйм. Аннары үзем бу фикердә тоттым. Без бик түбән очып йөрибез, кардәшләрем. Машина турында уйлыйбыз, өйләр турында. Алар кирәк инде, беләм, әлбәттә. Ләкин алар максат түгел. Сәхабәләр киң фикерле иделәр. Мисал өчен китерәм. Әгәр дә без тел турында уйласак, телебез дә, милләтебез дә, динебез дә юкка чыгалар. Ләкин әгәр дә без дин турында уйласак, милләт тә, телебез дә күтәрелә башлыйлар. Монда да шулай. Әгәр дә без дин турында уйласак, нәрсә мин, нинди үзем ягыннан дин ягына, дингә хезмәт итә алам уйласак, фикерләсәк, тырышсак ул, ул тарафка, Аллаһ Тәгалә динебез дә күтәрә. Матди булган безнең малларыбызны да, малларыбызда да бәрәкәтен бирәчәк. Әгәр дә матди дип йөрсәк, мал, мал дип йөрсәк, Динебез дә югала. Малның бәрәкәте дә булмый. Шуңа күрә, кардәшләр, без сәхабәләрдән мисал алырга тиешбез алардан. Омар бин Хаттаб шундый матур сүзләр әйтә. Без кавым ди. Безне Аллаһ субхана ва тааля ислам дине белән күтәрде ди. Безнең балаларыбызны, бабаларыбызны карагыз. Элек вакытларына тарихта карагыз. Без кавым, ди Аллаһ Тәгалә, безне дин, ислам диненә күтәрде, ди. Әгәр дә без үзебезне берәр нәрсә башка нәрсә белән күтәрмәкче булсак, күтәрәсебез киләчәк, килә килсә, Аллаһ Тәгалә безне түбәнсетә, ди. Юк, миңа дин кирәкми, менә мин яхшы машина сатып алам, шулай йөрим. Аллаһ Тәгалә түбәнсетә. Шуңа күрә, кардәшем, дин белән генә үзебезне күтәрә алабыз. Һәм бу тормышның бәрәкәтен һәм рәхәтен дә күрә алабыз. Хасан бер алим шундый матур сүзләр әйтә. Белем алып, аның белән яшәү ди, менә бу дөньяда булган нәрсәгә яхшырак ди. Башта Али радиаллаһу анһу шундый матур сүзләр әйтә. Белем ди, акчадан яхшырак. Акчаны син саклыйсың, белем сине саклый. Акчаны сарыф иткән саен ул кими бара, бара. Ә белем киресенчә ул киңәя бара, күбәя бара. Бер вакытны бер патша янына бер галим килә дә, теге патша әйтә, миңа берәр кыйсса сөйлә әле, ди. Ул әйтә, син тормыштан кыйсса телисеңме? Әйе, тормыштан, ди. Ике патша бар иде, ди. Беренче патша балаларына бик зур мал калдырды. Ләкин дини тәрбия булмады. Икенчесе балаларына 3, 4, 5 дирһәм калдырды, ләкин дини тәрбия бирде. Кичә, ди, әнә теге беренче патшаның балаларын садака сорап йөргәнен күрдем, ди. Ә менә моның дини тәрбия алган балан йөз, унлаган дияләр садака итеп биреп утырадыр, ди. Шуңа, кардәшләрем, әгәр дә рухи, дини тәрбия бирсәк, акны карадан аерга өйрәтсәк балаларыбызны, бу иң зур безнең ягыбыздан хезмәт булачак балаларыбызга карата. Я балам, нәрсәгә син, сине кем яралтты? Аллаһ дисә, әлхәмдүлилләһ. Я балам, нәрсә Аллаһ Тәгалә кушты эшләргә? Үтеп әйтсә, Аллаһка шөкер дип әйтергә мөмкин. Я балам, намазны күрсәт ничек укырга? Аңлатып бирсә бик яхшы була. Бу гай, бу тормышта ничек яшәргә кирәк дисән, әгәр дә әйтсә, гаделле, болай, тегеләй, дин әркәннәрен, асылларын аңлатып китсә, кардәшләрем, бу инде бик зур хезмәт безнең яктан булачак. Ләкин иң кызыгы нәрсә? Уйлап җөрисең, өйрәтәм дип. Менә хәзер вагаз тыңлыйбыз, өйрәтәм, все, точно өйрәтәм. Кич белән кайтып керәсең, ладно, иртәгә может. Пятница булса инде, ладно, понедельниктан башлыйм, точно. Борылып карасан, көн узды, атна узды, ай узды, ел узды. Инде бала үсеп җитте. Ә син син уйлап йөрисең әле, кич белән килеп бераз да өйрәтермен дип. Бу, кардәшләрем, шайтанның байлыгы. Иртәгә эшлә, дигән нәрсә. Бүген башла син аны. Бүгеннән башла. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръәни Кәримдә 18 мәртәбәдән артыграк Мин сезне ашатам ди. Мин сезне ашатам ди. Һәм бер тапкыр гына шайтан турында әйтә, ул сезгә факирлек вәгъдә итә ди. Но ни өчен кеше шайтанга ышана? Бит Аллаһ Субхана ва Тәгалә хакны сөйли, ә шайтан ялганлый. Шуңа күрә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Тәзәввәҗү фә инни мукәсирун бикум бикумул умам яумәл кыямә. Өйләнегез, күбәегез, кыямәт көне мин сезнең белән горурланырмын, ди. Шуңа күрә акча, мал турында уйлама. Ул синең вазыйфаң түгел. Аллаһ Тәгалә ризыкландыра синең балаларыңны. Ләкин дин турында, иман турында уйла. Әгәр дә чын күңелдән балаңны яратасың икән, бу дөньяда гына түгел, ахирәттә дә анарга бәхет-сәгадәт телә. Субханәкә Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк. Бәшширилләзинә амәнү вә амилус-салихати әннә ләһум җәннәт әннә ләһум җәннәтин тәҗри мин тәхтиһәл әнһар.